Татарстан яңғасыр каналында турыдан тұр эфирда тайоны нұқтасы тапшыру. Исәнісіз. Хайлы кеш мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны түймелер ұшада жеткіре аласыз. Ешілге басып келешуігізні, қызылға басып келешмеуігізні, оқ нейтралитет белгісі. Татарстан мүфтие Камиль Хазрат Самигуллин Россияда вахапшылықны тыйырға һәм экстремистик идеология деп танырға деген тәкъдим белән шықты. Бу хакта ул Мәскәүдәге динара совет отырышында жеткерді. Рафиқ әфенді, менә сізге берем әле беренче сұрауына. Ни өчен нәкъ менә хәзер әлеге сұрау көтәрелде деп исәплейсез? Ул әлеге көтәрелгән сұрау түгел инде. Ул, мәсәлән, Дагестанда вахапшылықны тыю турында 90-нчы елларда ук булган иде. Вакыт-вакыттан нары аны дин әһелләре дә күтәрелә, дәүләт органнарында да ул проблема яңгырый. Шуңа күрә дә менә ул мәсьәлә чыннан да җитди инде ул. Чөнки без бүген дә менә гомумән вахапчылык ул гомумән бармы? Булса аның менә таралу сәбәпләре нидән гыйбарәт? Һәм инде өченчесе менә аның белән көрәшү юллары нинди булырга тиеш дигән сораулар куярга тиеш. Чыннан да мин шәхсән үзем менә вахапчылык ул идеология буларак, дини өйрәтмә буларак бар дип саныйм. Вахапчылыкны мин чыннан да менә ул дини ислахчылык реформаның бер төре дип саныйм. 18-нче гасырда ул дингә реформа кертү рәвешендә барлыкка килгән. Һәм чыннан да ул татар җирлегендә бар дип саныйм. Һәм шуңа күрә әлбәттә менә ул проблеманы бүген инде уртага салып сөйләшергә кирәк. Төшенчәсендә инде кыска гына әйтеп үтәргә тырышам, чөнки ни өчен менә без бүгенге көндә вахапчылык ул дин өлкәсендә, гомумән идеология өлкәсендә безнең өчен кирәк булмаган агым, чөнки ул менә беренчел исламга кайту дигән девизны алга куйган, ул чыннан да бер яктан яхшы кебек дин өлкәсендә, әмма ләкин ул менә мең гасырлар буе формалашкан традицияларны инкар итү. Ул инде мәсәпне дә инкар итү, аннан соң инде менә безнең гакыйдадагы бик күп традицияларны инкар итү, татарлардагы традицияларны инкар итү. Без әле моны балаларга тукталып, бирок яңадан сөйләшербез айырмасы хакында. Хәзрәт, менә сезнең фикерегезне ишетәсебез килә, ни өчен хәзер күтәрдегез? Бу нәрсә белән бәйле булды? Бу безнең имам хатыпларыбыз үзләренең хезмәтләрен алып барганда, әлбәттә, яшьләр арасында үзебезнең халкыбыздан сакланган бөтен мираска карата салкын карауны алга сөрү фикере таралып, үзенең нәтиҗәләрен күрсәтә башлавына таянган беренчедән. Һәм күбесе бу мәсьәләдә мөфти хәзрәт үзенең генә фикере бу дигән фикердә торалар. Бу алай түгел. Имам хатыпларының җирдә эшләүче, мәхәлләдә эшләүче имам хатыпларының бу мәсьәләдә мөфти белән килешүен без беләбез. Ягъни мөфтинең бу әйткән сүзен алар расталуын без беләбез. Мәхәллә урынында. Менә Дагыстанда хупладылар, Россия мөфтиләр берләшмәсе бу инициативага каршы чыкты. Һәм моны нәрсә белән бәйле дип исәплисез? Бу әйбер бер инде безнең булып алды бит инде. Әйе, Елдос Фәйез мөфти вакытында вахапчылыкка каршы көрәшү дип тыныч кына яшәдек шул моментка хәтле шул моменттан башланды вахапчылыкка көрәшү, каршы көрәшү һәм республика хурлыкка калды бөтен Россия каршында, бөтен ислам дөньясы каршында, әйеме? Начар атыбыз, даныбыз чыкты. Хәзер монда әйтә, менә хәзрәт әйтә, районнарда ди, менә имамнар ди, вахапчылыкка каршы мәсьәләсендә бу әйберның барлыгын күрәләр ди. Юк, булай булды. Районнарда җирле имамнарны, яхшы белемле имамнарны вахапчы ярлыгы тага-тага алып бетерделәр, куйдылар. Элекеге парторгтандыр, үзе килгән имамнарны куйдылар да, әйеме? Матур гына иттереп, мин хәзер сөйләп бетерим инде хәзрәткә. Шуннан соң килеп чыкты шундый әйбер безнең, әйеме? Без әкрен генә яшьләр интернетка кереп киттеләр, чөнки алар теге белемсез имамнарны тыңлый алмыйлар, әйеме? Килеп чыкты яшьләр интернеттан җыя башладылар. Бу кызык, без моңа хәзер әйләнеп кайтырбыз, менә хәзрәт фикерегезне. Интернетка таянмый иде, алар әлбәттә үзләренең эше җидесе кыры юлына каршы булган принципларын һәм безнең татар халкының гырф гадәтләренә каршы булган принципларын ачыктан ачык мәчет, мәхәлләдә, җомгада сөйли алалар иде. Һәм аларның әлбәттә ул сөйли алу мөмкинчелеге югалу сәбәпле яш аларның эмиссарлары, яш фикердәшләре әлбәттә интернет челтәрләренә китеп, алар әлбәттә без интернетта бар дигән форматта әлбәттә аларның фикердәшләре интернетка китте. Безнең бүгенге көндә максатыбыз
мүмкін мақсатыбыз халқыбыздың яшларын, бигрек яшларын, әгер де дин белән кызықсына икән, аларның деструктив фикер, деструктив булган юл булып саналган фикерләр артынан китүеннән саклап калу. Хазрат, бер сорау туды алайса. Менә бу китапны сез хәтерлисезме? Әйе. Мөхтәсәр әл-Михал, әйеме? Менә монда сезнең бу китапны сез кул куйгансыз, әйеме, рөхсәт белән, әйеме? Бу китапның дөреслек, хәрәй аңлатам. Менә хәзер әйтәбез, әйеме, Мөхтәсәр әл-Михал китабында әйтелә, әйеме? 3-нче, 7-се, 40-ы, 52-нче көннәрен үлемнән соң бу китапны миңа дөреслекгә бирде. Ул вакытта безнең мөфтияттә эшләгән диге читиллер белән мәгамәлә буенча җаваплы булган идара җитәкчесе ул миңа аның төзәтел мондый рәвештә булмаганын бирде, китап рәвешендә бирде. Ул китап минем кулда хазырлана. Мин аңа төзәтмәләрне кертеп бирдем. Андагы хаталарны дөреслетеп бирдем. Ул аларны дөреслетмичә үзе тагын нәрсәдер кушып, бастырып чыгарды. Мин аңа хәзер кул куйдым. Бу китапка түгел. Мин дә хәзер дә аңлашылдымы? Бу китапның форматында кул куйдым. Чөнки безне караучы кешеләргә иңелек асылын аңлатырга кирәк. Безне районнарда апарылар. Бу кешенең кем икәнлеген ачыклады безнең каршыбызда. Хәзер ул бездә эшләми. Хәзер кемдә эшли, шулар аның. Без сезнең фикерегезне аңладык. Менә Айзат, син бит Кукмарага барып кайттың. Менә без бит әле Казандагы вазгыять турында гына сөйләшәбез. Шулай бит Кукмарадан дирәк вазгыять нәрсә күреп кайттың сен? Менә бу мәсьәлә күтәрелгән, мин дә журналист буларак инде бары тик сораулар гына туды. Кукмарага баргач, мин төрле мөселманнар белән сөйләштем. Чыннан да менә шушы мөфти белдергән тәкъдимгә аларның фикерләре нинди? Вахапчылыкны тыяргамы, юкмы? Кызганычка каршы, менә бу теге дин әһелләре арасында гына түгел, ә менә гади мөселманнар арасында да, әгәр дә бу инде каршылык тудырды. Бу ике диктор лагерга, ике фронтка фикер ягыннан, фикерләр ягыннан бүлде дияргә мөмкин. Чөнки берәүләр әйтә, вахапчылыкны тыймаска кирәк ди, икенчеләр әйтә, вахапчылыкны тыярга кирәк ди. Бу мәсьәлә күтәрелмәсә, бу проблема бөтенләй булмас иде. Менә аларның фикерен әйдәгез хәзрәт башта ишетеп. Мусылманнар бүлде дигән сүз ялган фикер. Ник дисәгез, мусылманнар дигәндә сез күз алдыйсыз. Безнең татар халкында булган әз генә процент намаз укыган кешеләрне генә. Мин мусылманнар дигән дип алганда, безнең бөтен мусылман халкын алып әйтәсем килә. Бөтен мусылман халкын алып әйткәндә, татар халкы тулысынча алганда мусылман халкы, мусылман халкында ул аңа тискәре караш бердәм. Әйдәгез әле видеосына карагыз, хөрмәтле татарлар, мусылман буларак мәгълүм. Менә шул Кукмарадан кешеләрнең фикерләрен ишетеп китердем. Рәсмән ашык һәм рәсем һәм җитди. Бездә бит шулай дөреслекне әйтсәң, безгә син вахабит буласың, экстремист. Хәтта син дини яктан да дөресне әйтсәң. Саудовская Аравия был когда государство вахабизм, а мадалякин корысен икән анда только именлек, тынышлык шулай бит. Менә мин үзем мәдрәсәдә алмадым, ә мәдрәсәдә укыган кешеләрдән сорадым. Алар әйтәләр иде, 300-700-се 40 дигән әйбер юк дип. Ну бер 4 ел элек инде бәлкем мортка үзгәрдем икән ди. Бер безгә дошман алып тудыру кип шаһар итендә. Бәдәмлекне тагын кашата бит инде. Мен дә сага каршы инде. Менә сорау бирәсем килә әле, менә тышкы кыяфәт буенча бер кайсы сөйләшеп алсак, Рафиха әфәнде, менә нәрсә белән аерыла әйтик традицион исламдагы башка кешеләрдән? Тышкы кыяфәт проблемасы 90-нчы елда өчен актуаль иде, бүген юк. Бүген инде бөтенесе бер төрле киенә. Шуңа күрә бүген аны вакыт әрәм итмәсәк яхшы булыр дип уйлыйм. Чөнки чыннан да 90-нчы елларда озын сакал, кыска штан һәм башка аларның мыеклары кырылган иде. Ләкин бүген инде барсының да тышкы кыяфәте үзгәрде. Ул бүген инде андай түгел дип әйтәләр. Бүген актуаль проблема түгел. Шуңа күрә аны вакыт уздырасы юк дип саныйм мин. Ярда тышкы кыяфәт өчен хәзер кешене япсак, син вахапчы. Замана 10 ел элек Ризаэддин Фәхретдинне син вахапчы дип язганнар. Ул үзе сул турыда Ибн Таймия китабында язды. Безне ди танкитләү өчен син вахапчы дип атыйлар ди. Әмма ләкин безне хурлау өчен язалар ди алар. Шуңа күрә ул вакытта да, хәзерге вакытта да сәбәбе бер. Сәбәбе бер. Язалар дигәндә ул дошманнарыңны, сәяси дошманнарыңны пычрату. Хәзер дә шулай булачак, чөнки механизмнарны нинди аны? Сакалы ди. Менә хәзрәтнең намын хәтле сакалы ул вахаби түгел, минем сакал юк диярлек, әмма ләкин мине вахаби дип йөртәләр мәсәлән. Ничек механизмы, законы рәвештә, экстремизмга каршы закон бармы? Бар. Террорчыга каршы закон бармы? Бар.
Тағын нәрсе жетінді. Айдагіз телеграмны ябығы. Руслан білен мен бек келішмәс едім. Шынке, Руслан, мұна проблеманы ғадиләштіргі ярамай. Мұна бетінде вахапшылық ұлтығы кімні дә болса, зәрліклеу проблемасын айланып қайтыра тиш түгіл. Мұна Искендер әйтті, өліше ол хақлыйды, тіге қайбір районларда енді вахабилардан қытылабыз деп, ол болғандыр. Әмәләкен бүгінгі күнде, білесіз мі, мұна біз, мұна менім ішін жақсан ең бұршылғаны нәрсе. Біздің мұна шушы динні традицион аңламау арқылы культура коды біз татарларын юққа шығып бара. Мен алар айталарында, әлхамдулиллах, мен мүсілман. Аңар татар мәдениеті керекмей, татар тілі керекмей, сенің тарихың керекмей, алар интернетта өзін оқи, әм шыңа көрі бүгінгі күнде яңа тип мүсілманлар қолмалаша. Сіз алар білен ішлейсіз. Мені дүния нәзіреті бар, алар білен ішлесін, аңлатсын. Сіздің Россия-Ислам университеті бар, ішлегіз. Никсін Міне бұл мақсус органларға таянып, ішлерге керек. Аларының ұсуларын біле біз бейді біз. Бұл бізге нәрсе кетірі. Қазірет білен мен келешем, әйе, шындапта, анда тіл юқ, әйе ме, анда ғарабий ислам келеді. Шындапта, тіл юқ, анда тарих юқ, анда дини ғырып ғадетлерге ұрын қалмай. Әмі бұл мәселегіне түгіл, мұнда келіп шыға тілесе қайсыбызны бүгін бұл закон қабыл етілсе, әйе ме? Шыңа көрі, біздің мұна Қазірет әйтті. Қазірет әйтті, біздің де ғадетті мүсілманлар да қоршы дей. Ғадетті мүсілманлар Әбу Ханифа мәзхабінде, вахапшылықның да, әшғарияны да, матурияны да, әм башқа мәзхаблерінде бір нәрсесінде білмей тұныш қына яшап ята. Аны біз 5% Қазірет әйті бітірем. Аны 5% міне біз дин тұтушылар біле біз 5% әйімі. Узара біз бұл мәселеде талашып яталабыз. Әмі біз мұны сәйесіләштірәбіз. Мүфти Қазіретінің қорқынышы нәрсе де болды шушы сөзлерінің әйімі. Бұлайда исламны пішірата тұрған заманда бұл құрал берді. Бізнің бірі біз ауыз ашап сөз әйтейкен, сен вахабеттілерді алып кетелер. Аны яқылап Руслан сөз әйтейкен журналист боларақ, вахапшыларыны яқылайсың дейді, алып кетелер. Мен сөз әйтемекен, мені аллаларда кетелер. Қазірет, бұл бізнің халқы біз бұрынғы вақыттан оқ. Шығыжері бойынша 310 жылына қабыл, ислам дүйін қабыл еткен вақыттан, анда ең официал болып саналған 922 жылдан ислам дүйін қабыл еткен вақыттан, біздің халқы біздің табиғи дұрыс коды тәрбиеленген. Хәм біздің халқы біз Оңды тискәрәй бірні тануына біз шүкір етіп әшірге тиеш біз. Әхәм мұнда мен сізге айтасым келі. Халқы біз дұрыс ойлы, хәм дұрыс фикірлі әу системасында. Хәм 90-шы жылларына әлі әлікі вақытта ғилім алған күшілер бар еді. Аны сіз білесіз. Жетесілер шоу бізге рекламадан сыңа әйленіп қайтыр, біз бізден айырылмағыз. Татарстан Яңғасыр каналында турыдан тұр эфирда таяуны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Қызу бәхәсте тұқтарға тұры келді. Искендер фикірің айтып бітіре алманы. Шынки Қазірет айтты, милли кодыбыз дейді. Әйе, шынапта, бізнің мұлу әйбір білен келешем 10%, әйе ме? Милли кодыбыз бізнің динібізге салынған, бітінісіне де салынған, бізнің бітін тұрмышымызға салынған, әйе ме? Әмі ләкен бізге традицион ислам дейді, бүгінгі күнде традицион исламны ұтырталармысың, әйе ме? Юқ, ғафу етігіз, бізге бүгін Түркияның Исмаил аға жәмәғатынан келген дин ұтырталар. Хәм бізнің бүгін мәшітлерді әкірінгіне бізге суфишылықны кішіләп тағалар, әйе ме? Бізне, әйе суфишылық болмаған деп әйтмейін, болған. Әмі ол башылыш, бүтінні мәшітлеріні басып алмаған. Хәм тібі тізіне қатлық асылыңған түрік ұштаны кеген абзилар, мұллалар, әйе ме? Сері кемлі мұллалар бүтін дүнияны басып алмаған. Искендер, әйтеріз жауапны ешіті кәлі. Искендер білен келешім үшіннен де, мене шол традицион қиметшілікнің де, ханафи мәсәбін, енді Түркиядан келген деп айту дұрыс болмас еді. Мен аңладым енді тіге мүфти хазірет Түркияда оқығач, енді ол түп зор түп штандар, олар да жоқ енді. Олар енді 90-шы жыл башта барас көрінділер, қазір жоқ. Шыннан да міне мүфти хазіретінің қайбір позициялары бәлкі келішмеске болады, мәлекен енді традицион діни қиметшіліктерге келгенде, ол шыннан да міне тулысынша ханафи мәсәбі традицияларын дауам етерге тілей. Шулай ұғы, енді біз суфишылық ол Түркиядан ғана келмеген, әлбәтті, ол татар да традицияларында болған. Әмі сілсіле әзілген Қазірет, біздің, қазір біз ет түрікке тұташырға тиешіміз сілсіле бойынша. Я біз тұташырға тиешіміз таджикка, я узбекке. Сіз бұл
Әлбәттә, борынгы чырдагы булган силсиләләр, системасы, алар әлбәттә үз вакытында мөһим иде, кирәкле иде. Хәзерге көндә беренчедән әйтәсем килә, сезнең әлбәттә бераз гына хаталы фикергә сез ия булгансыз икән, аны инкар итте инде, Рафи хәзрәт инкар итте ул сезнең әйткән сүзегезне. Һәм безнең Татарстан җирлегендә үзебезнең татар халкында кабул ителгән ислам таратыла һәм ул таратылачак. Һәм ул әлбәттә һәр мәхәлләнең имам хатыбының муенына эленгән бер зур вазифа. Резидә апа, сезнең фикерегезне ишетәсе килә, сез менә безне тыңлап кына торасыз да, мин җигетләрнең кызу-кызу сөйләшүен тыңлап торам инде, мә чыннан да. Үкенечкә күрә безнең өмәтебездә менә күбрәк менә шундый фикер алышу формасы өстенлек ала, имә. Һәркем үзенең хак булуын җиткерергә тели. Һәм инде без менә мөгамәлә кылу диалог культурасыдан ерагаеп бардык. Илебезнең тарихы да шуңа бәйле иде. Ниндидер бер төп, иң дөрес фикер, иң дөрес идеология хөкем сыра торган, хөкем сыра торган шундый чынбарлыкка душар булдык. Һәм инде хәзер моннан ничектер шикләнергә кирәк. Һәм менә шул ният белән без, мәсәлән, үзебез дә университетта шундый практикалар башлаган идек, дискуссиялар. Димәк, төрле идеологик караш тарафдарларын, мусульманнарны чакырып, алар арасында дискуссия булдырырга. Һәм инде ул чыннан да бик үтемле, яхшы шундый бер тәҗрибә булды дип саныйм. Хәтта менә мин үзем социаль челтәрләрне күз аллап барам. Һәм анда шундый кискен, ризалашмау тарафдарлары булган шундый фикерләр каты-каты бәреп әйтә торганнар. Хәтта алар да безнең дискуссияларны әзенә карагач, мин сизем аларда ниндидер рефлексия башлана. Кара әле, чыннан да, үзең риза булмаган фикерне ишетү мөмкин икән. Аның белән мөгамәлә кору мөмкин икән, һәм душман булмыйча гына бер-береңне ишетергә тырышу мөмкин икән дип шундый фикергә киләләр. Һәм минем өчен менә бу иң зур ачыш һәм бәхәстә хакыйкать уяна дисенә килсәчә берләштерә торган фактор. Мин Резидә белән өлешчә килешәм, ә мәләкин менә болар Резидә төрле яслыкта яткан проблема. Син инде менә зыялылар җыелып фикер алыша, уртак фикергә килә дисең, ә мәләкин бит ислам ул гыйбадәт кылу. Һәм шуңа күрә дә әйдә, менә монысы болай дип әйтте, мин кулымда кендектән түбән куйым әле, менә болай кулымда күтәрим дип, менә шуңа күрә фикер алышу ул бик кирәк. Әммә ләкин менә мөселман нишләргә тиеш? Ул аны тыңлады, моны тыңлады. Рафига әфәнде, менә шушы мизгелдә миңа калса безнең тамашачыларыбызга да инде аңлатып китер вакыт килеп җиткәндер. Нәрсә белән аерыласың, төп аермасы менә традицион ислам белән вахабчылык? Менә кызганычка каршы, менә без кызганычка каршы без вахапчылыкның аның менә реформатор, аннар бүгенге көндә ни өчен вахапчылык киң тарала, без аның глобальләшү чырының бер продукт икәнен таңларга тиеш без. Менә вахапчылыкның безнең өчен иң кабул итә алмый торган әйбер ул да булса, менә әйдәгез без инде пәйгамбәрбез чырындагы исламга әйләнеп кайтыйк, ул дөрес фикер. Әмма ләкин менә әйләнеп кайту ул шушы теге 21-нче гасырдан 7-нче гасырга кадәр бөтен традицияларны инкар итүгә корылган. Шуңа күрә аларга инде мәсхәп тә кирәкми, шуңа күрә дә инде алар Матуриди, Ашари дә кирәкми, аларга суфийчылык та кирәкми. Ул гадиләштерү. Менә иң куркынычы шул. Аннары ул менә яшьләр өчен ул бик теге якын, чөнки ул ак белән кара. Яшьләргә шул кирәк. Бик гади, димәк, әмма ул максимализмның бер формасы. Аларга әйтәләр, менә син мөселман, дөрес мөселман син түгел. Һәм шуңа күрә ул бүлү. Аннары ул менә такфир диләр инде ул. Кемнәрне син мөселман дип әйтү. Менә вахабиячылыкның иң начар яклары шуннан гыйбарәт. Ул әйткәнемчә инде тагын кабатлап әйтәм, ул безнең традицияларыбызны бөтенләй инкар итү. Шуңа күрә дә инде бүгенге көндә без аларны мөселман дип санаймызмы, юкмы? Тәкфир чыгару ул фаҗигалай бер, чыннан да. Әмма ләкин аларда да бар, башка төркемнәрдә дә бар. Монда бит эш нәрсәдә? Аңлагыз сез. Бу хөрмәтле мөфтинең мөрәҗәгате кайчан чыкты? Менә хәзерге вакытта Русиядә эчке дошманнарны эзлиләр, ийме?
Ташкы душманнар бар, ішкі душманнар бар. Міне, әлбәтті, сізден сұрысы келе, көп ұшырақта вахапшылықны ешірін ішетелерділер, хам интернет оша ішетелерділер, ешлер білен. Вақытқа тұры келу, хар вақытны, вақытқа тұры келуге сұлтап бола. Вақытқа тұры келуге сұлтап ол бектеге ерак, ұфыққа қарау түгіл. Мұсылманнар арасында, ешлер арасында бігерек те тарала тұрған аның емшак формасы нендей, ол да болса біріншіден. Болған мұсылманнар, әйлен әтередегі мұсылманнар, бігерек те намаздан ирак болған мұсылманнар турында, аларының иманы турында, алар мұсылман мәті көл екендегі турында, еш мұсылманнардың миіне, ми астына, миінің ішіне кіртілі фикір, аларының иманында шиклену фикірі. Хан бұл бұл құрқыныш фикір системасы. Башта иманда шиклену, иманда шикленуден аның кафір еттіріп, иғлан етуге қадар бір адым ғана қала. Хан бұл біріншісі. Бұл қазір еш мұсылманлар арасында таралған ең шушы шауқым ұл бара. Әлбәтті, аларға екінші заслон беріліп тұра, ұл да болса, сізге бетәлі бір кімді әйтмеді, алар кәфірілер деп. Аларының фақат иманларығына шүбхәлі деген фикір. Екіншісі, іске алынған енді дүрт мәсхәбіні, екі бұлдалсалар кесіп, аны инкар етірге, кесіп инкар ете алмасалар, аңа қарата жеңілше қараш тудырға. Ну, ол біт Әбу Ханифа мәсхабында етілген ғыне, деп әйту, оша. Яғни, Әбу Ханифа мәсхабы ғына деп әйту. Әбу Ханифа мәсхабы, нешіккен алар біз ертенгі ғасырға қайтабыз деселер де, Әбу Ханифа бітін алар санашқан ғалимлерден 200-300 ел алда ешеп дүния қойған кіші. Әбу Ханифа Хаманың мәсхабының имамлары 200-300 ел алда яшаған. Бұларыны бет шылағы жеткірушілер де бұрға дейді. Әгер де инициатива. Туғанлық үлімтелеріне салқын қарау тәрбиелі. Туғанлық үлімтеліне неге? Мұсылман туғаны, әтісі, әнісі, туғанлары шушы еш егітіні үгітті баштасалар, аларыға аның салқын көңілінде қарашылуды екен, демек нәрсе аларының үгітләуі өтмей. Дүртіншісі, патшаларының ішләрі туында көп сүйләші бұтырға ярату. Бұл фәлән еткен, бұл тіген еткен. Сүйләшерге ярамайын бұл қақты. Мен әйтесім келе. Ярамайын бұл қақты. Мен әйтесім келе көплік. Хәм аның тискәрі контексті. Құрметлі жүмәкеді тәнкетлерге ярамайым алайын. Тәнкетлерге ярамайым алайын. Глубоко осознавая жизненную важность противодействия идеологии нетерпимости и прилагая на этом пути множество усилий, мы тем не менее считаем, что введение принципа преследования верующих за убеждения, а не за конкретные противоправные действия, самым пагубным образом скажется и на мусульманском сообществе России, и на межнациональном согласии, и на правовой культуре российского государства. Совет муфтиев России и Духовное управление мусульман Российской Федерации заявляют, что проект текста резолюции, принятый на заседании Межрелигиозного совета России, не был заранее разослан, и с ним не были ознакомлены все члены Президиума Совета. Соответственно, не было достигнуто консенсуса всех членов Президиума Межрелигиозного совета России. Риздапа, я. Мен қойсы түймеге босырға білмейм, шенке мен келешемі келешмейм, аманда әлі ашықлысы бар. Міне бүгінгі күнің күрсәт кіші. Хәтті мүфтиетлер орасында да келеші үйіқ бүгінгі күнді. Ғади мұсылманлар тұрында қойайды келеші болсын бұлай кетсе. Әгер де біз тарихымызға иқтибар етсек, анды мисаллар бік көп. Заманында Курсауыны да дүріс ұшанмай деп, кәфірлікті ғайыпләп өтіру жазасына душар иткенләрі деймі. Мәржәнінің бүгінгі нәкелерінден ұқып отырдым. Мәржәнінің де ішмей ұшаныбыз, ұл вахабид деп язған. Шул Риза Хазіретке еткен сөзлеріне де барысында білебіз. Шуңа көрі бары тек яла яғып, бір-біріңді ғайып ізіліп, 37-ші yıllarda ұл қалық дұшманы есімейді. Бүгінгі күнде ұл мұсылманларға вахабист сөзі. Шуңа көрі ең мұхиме еме,
Иман ул кешенең йөрәгендә. Мин хатын-кыз буларак фикерлимдер, имә җигитләр кебек түгелдер шуннан да. Ничек ышанырга кирәк Аллаһ Тәгаләгә? Әгәр алга карыйлар, менә әгәр дә шушы инициатива хупланса, бер фикер генә әйтәм, инициатива хупланса, менә вахабитларны аерып булмый. Ничек менә ул вакытта нинди чаралар күреләчәк, имә? Ул шулай теләсә кемне тотып калган. Бүгенге көндә менә Татарстанда мәчетләрдә 80%-нда менә өлкән яшьтәге имамнар диделәр, имә? Вахабчылык белән көрәшүдә нәкъ менә шушындый закон белән идарә итәргә кирәк мәлле. Бәлкем дә диния нәзәрәтендә бу очракта актив традиционалистлар эшләргә кирәк. Мордовида әйтәләр, Мордовида, Мордовида. Барлык мөселманнар да вахабчылар. Әйе. Хәзрәт, сезнең фикрегезне ишетәсе килә. Ниләре буенча? Давай, нинди чараларга рекламалары буенча? Искәре нәтиҗә китерәчәк. Шуннан да проблема бар. Менә моны инде аны зәрлекләүгә кайтарып калдырырга ярамый. Шуннан да менә бүгенге көндә проблеманы чишүдә нәрсә тоен нуктасы булырга тиеш сезнең фикрегез. Проблеманы хәл итүдә менә без, ну, әйтергә теләгән фикрем шул инде. Без бүгенге көндә бар традицион кыйммәтчелекләр хакында сүз алып барырга тиешбез. Без аларны пропагандаларга тиешбез. Ул менә яшьләр әйткәнемчә, ул безнең инде традицион кыйммәтчелекләрдән, ул дини кыйммәтчелек кенә түгел, ул инде милли кыйммәтчелекләрдән бөтенләй читләшкәннәр. Һәм шуңа күрә дә менә ул барса, инде әлбәттә зәрлекле кирәкми, ансы ярамый, әмма ләкин менә бераз бер илле ел узса, безнең татарлар да булмаячак, аннары инде ислам дине нинди булачак. Но бунда проблемалар бик күп инде. Мына традицион ислам нәрсә дигән сорауга да беркем җавап бирә алмый. Аннар вахабчылык. Чыннан да менә бүгенге көндә иртәгә закон кабул итү мөмкин түгел. Ни өчен? Чөнки вахабчылыкның бүгенге көндә фәнни төшенчәсе юк. Фәнни төшенчәдән ул хокукый төшенчә дәрәҗәсендә. Һәм аңлавымча, моның турында тагын аерым тапшыру эшләргә мөмкин. Шулай бит. Бүгенгә без, хөрмәтле дуслар, сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.